إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد bizlerge İslam dinin бүләк иткән барлык мәхлукатларын тәрбияләп торучы, кайгыртып торучы, ризыкландырып һәм нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Хак Субханаху ва Тааля исеме белән башлыйбыз. Һәм барлык улуг мактаулар, барлык хәмд сәнәләр бар аңа гына булсын. Безгә, әдәм балаларына, кешеләргә һәм галәмнәргә рәхмәт йөзеннән җибәрелгән, бар яктан да үрнәк булган, Коръән китабы буенча яшәп күрсәткән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз булсын. Кадерле газизләрем, дин кардәшләрем, абыйларым, апаларым, милләттәшләрем, ватандашларым һәм Аллаһ йортының мөхтәрәм кунаклары. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбыз безне, кешеләрне һәм җиннәрне бары тик аңа гына гыйбадәт кылырга яратты шушы дөньяга, халык кылды шушы дөньяга безләрне бары аңа гына гыйбадәт кылырга. Ничек ул? Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Халык кылдым кешеләрне һәм җиннәрне бары миңа гына гыйбадәт кылырга, ди Аллаһ Раббыбыз. Һәм монда шушы аятта без ике сорауга автоматом җавап алабыз. Ни өчен без бу дөньяга килгән һәм нәрсә эшләргә тиешсең без бу дөньяда? Ике сорауга бер аятта җавап, әлхәмдүлилләһ. Һәм кардәшләрем, әлхәмдүлилләһи шөкер, Аллаһ Раббыбыз аңа карата гыйбадәт кылуның юлларын күп кырлы кылды. Күп кырлы. Әлхәмдүлилләһ. Һәм шуңа күрә гыйбадәт дигән төшенчәне без ниндидер бер кысалар белән генә шикли алмыйбыз, чөнки Аллаһ Раббыбыз аны төрле кылды, әлхәмдүлилләһ. Һәм күрсәтте аның ысулларын безнең сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям аша. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә җәмәгать гыйбадәт кылу ул мәчеттә генә ятып, намаз укып, Коръән укып, тасбих тартып, сакал үстереп, яулык киеп кенә түгел. Юк, ул аерым бер төре. Әмма бар бүтән аның төрләре. Һәм шуның бүтән бер төре турында сөйләшеп китәсем килә бүгенге вәгазебездә җәмәгать сезнең белән. Искә төшереп. Нинди төр соң ул? Һәм әйтергә кирәк, әлеге гыйбадәтнең төре ул Аллаһ Раббыбызның хакыннан соң икенче урында тора, субханаллах.
Икенче. Нинди гыйбадәт турында сүз барырсың бүгенге вәгазебездә, җәмәгать? Әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте шиксез. Һәрбер адәм баласын, һәрбер мәхлукатын Аллаһ Раббыбыз шушы дөньяга ата-ана аша китерә. Ата-ана үзенә күрә бер ишек булып тора шушы дөньяга килергә. Адәм баласының, бүтән җәнлекләрнең, әлхәмдүлилләh, һәммә безгә дә игълан булгандыр инде, безнең якшәмбе көнне халык ара әниләр көне уза. Аналарга багышланган. Бар тагын бүтән бәйрәм булда булса, хатын кызларга багышланган. Шулаймы? Әмма әлеге датаны багышлаганнар бары тик ана кешеләргә. Кайсылары инде хәзерге вакытта ана яки бала көтәләр. Һәм җәмәгать, чынлап турып та бер көн эчендә генә аналарыбызга карата без рәхмәтебезне, аларга карата мәхәббәтебезне күрсәтә алырбызмы? Юк, әлбәттә ки. Шушы бер-ике көн, ике бәйрәм арасындамы, ике бәйрәм көннәрендәме без аналарыбызга карата нинди мәхәббәтне, нинди хөрмәтне күрсәтә алыйк? Бер-ике көндә, субханаллах. Тормышыбыз җитмәс, исәнлегебез җитмәс аларга карата мәхәббәтне һәм хөрмәтне күрсәтергә. Бүгенге вакытта, кардәшләрем, яшьләр арасында ата-аналарына карата мөнәсәбәткә килгәндә бик аяныч күренешләр күрергә туры килә. Бар балалар кайсылары ата-аналары белән гомумән аралашмый. Элемтәсен өзә. Бар шундыйлары кайсылары аралашса да, бик әші сүзләр белән генә аралаша, яки теләмичә. Хәтта ки бар мыскыл итүчеләре, субханаллах. Кул күтәрүче балалар. Аллам сакласын андый балалардан һәм анаклардан. Субханаллах, бу бик аяныч күренешләр, җәмәгать. Бик куркыныч күренешләр. Үзебезнең практикада гына да ике ана белән күрешергә туры килде, кайсылары килде, зарланып, елап, үксеп елап. Берсе улы белән, икенчесе кызы белән интегеп, балаларым өйдән куды дип. Янәсе ире белән яшәргә кымышаулый. Субханаллах. Һәм шундый вакытта әлбәттә ки жәлисең ана кешесен, әмма шул ук вакытта жәлисең һәм кызганасың әлеге балаларны. Ни дип сорасагыз? Чөнки алар бик куркыныч хәлдә, субханаллах. Аллам сакласын алар хәлендә булырга. Аллам сакласын. Һәм шул сәбәпле, җәмәгать, безгә һәрберебезгә дә бик мөһим ата-анабызга карата мөгамәләтне истә тотырга. Һәм динебез нинди караштасың ата-анага карата. Һәм иң әввәл, җәмәгать, әйтергә кирәк. Һәрберебез монда утыручы, һәрберебез сөйләшә алу сыйфатын, йөри алу сыйфатын, ашый алу сыйфатын
ата-анасы ярдәменнән башка өйрәнмәде. Булды шундый вакыт, кайчан без хәрәкәтсез хәлдә яткан идек, парализованный кебек, кечкенә вакытыбызда, кайчан без сул якка булсынмы, яки уң якка булсынмы, әйләнә дә алмадык. Ул вакытта кем безне әйләндерде? Ата-анабыз. Күзән җыерылмасын дип, аркабызны ышкыды, аякларыбызны ышкыды. Кем? Ата-ана. Сөйләшергә өйрәтте. Әйдә балам, ә диген, әннә диген, әттә дип, кем өйрәтте? Ата-ана өйрәтте. Әби баба өйрәтте. Йөрергә, синең бер генә адымыңа шатланып, тәпи тотып, йөреп киттең син, алар күз яшьләре белән шатланып, аннан соң син егылдың, көтеңә утырдың. Алар барыбер шатлаганнан, балам йөреп китте дип, синең өчен шатлана иде. Кайсылары син селәгәләреңне агызып утырган вакытта, адәм рәтле аша алмыйча, алар син ашатырга тырышты. Бер дә әйтмәде, син нәрсә бестолковый ашый да алмыйсың дип. Берничә тапкыр, 10 тапкыр, 100 тапкыр калак кына тоттыртты. Шәйнәп бирде. Ә син барыбер авызыңнан куйдың, агыздың, куйдың. Ал барыбер сине яратты. Барыбер сине кабул итте. Ата-ана баласына караткан мәхәббәтне без бүтән бер кешедә дә, бер кайда да таба алмыйбыз. Бер кайда да. Ир кешесе дә, хатыныңмы, яки башка кешеләрме, дусларыңмы, сиңа ата-ана мәхәббәтен алыштыра алмый юк. Бер кайчанда. Җәмәгать, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә Аллаһ, рәхимле Раббыбыз Куръани Кәримендә, изге Куръани Кәримендә безнең тормыш инструкциясында булай дип аят китерелә. Миғраҗ сүрәсе 17-нче сүрә 23 һәм 25-нче аятларында. Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Ва қада раббука алла таъбуду илля iyяһ. Ва бил валидайни ихсана, ди Аллаһ Раббыбыз. Раббың сиңа әмер итте, бары аңа гына гыйбадәт кылырга һәм ата-анаңа карата яхшы мөгамәләттә булырга, хөрмәт күрсәтергә. Әгәр дә син исән чакта ата-анаң картлык көненә ирешсә, аларга карата уф дип тә әйтмә, кычкырма. Ә киресенчә, матур сүзләр белән эндәш диде. Күңелләрен җылыттыргыч сүзләр белән эндәш диде Аллаһ Раббыбыз. Карагыз, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз үзенең хакыннан соң, аңа гына гыйбадәт кылу хакыннан соң, икенче урынга, җәмәгать, 10-нчы, 20-нчы, 50-нчы, 100-нчы урынга да түгел, икенче урынга ата-анага карата хөрмәтне куя. Һәм ул аларны шикләнми дин белән. Ул әйтми, әгәр дә алар мөселман була калсалар, аларга уф дип тә әйтмә. Шикләми. Уйланыгыз. Мөселман булса гына уф дип әйтмә, мөселман булмаса уф дип әйт, кычкыр, кафир дигән, аузу билләh. Кызганыч бар яшьләр, яңа гына дингә киләләр дә ата-аналарын кафирлектә гаеплиләр. Аузу билләh. Синең ата-анаң, синең нинди хакың бар?
аларга шундый әші, каты сүз белән сез кәфирләр дип әйтергә синең нинди хакың бар? Син бер тамчы, атаңнан шыққан бер тамчы, нинди хакың бар, субханалла, ата-анаңа карата шулай әйтергә. Коръән өйрәтә дисәң, аш, укы. Аллаһ Раббыбыз уф дип тә әйтергә ярамый диде. Субханалла. Субханалла. Шуңа күрә, кардәшләрем, Аллаһ Раббыбыз шулай ук икенче бер аятында Луқман сүрәсе 31-нче сүрә 14-нче аятында булай ди: Ушкур ли ва ливалидайка илайял масир ди. Миңа шөкер кыл ди Аллаһ Раббыбыз. Һәм ата-анаңа ди. Миңа кайтырылачаксың ди. Кайтуың миңа булачак. Миңа шөкер кыл. Һәм ата-анаңа шөкер кыл ди, субханалла. Субханалла, җәмәгать. Алхамдулилlah. Ата-анага мөнәсәбәткә чакыруны без шулай ук сөннәттән Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмнең хадисләреннән күрә алабыз, ишетә алабыз. Һәм барыбызга да инде мәгълүм булган шәриф хадис, кайсында бер мәлне Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм янына килә бер сахаба һәм сорый: Я Расулуллах, Я Расулуллах, шушы дөньяда минем иң яхшы мөгамәләгә кем лайыклы дип сорый. Кемгә карата иң яхшы мөгамәләт күрсәтим шушы дөньяда дип сорагач, нәрсә дип җавап кайтара Расулыбыз? Синең әниең дип. Әнкәйең. Әлеге сахаба икенче һәм өченче тапкыр Мән сумма, кем аннан соң дип сорый. Һәм икенче, өченче тапкыр да бер үк җавап кайтара Расулыбыз алейхи вассалату вассалам: Синең әнкәең дип. Һәм инде дүртенче тапкыр гына сорагач, аннан соң кемсең дип Расулыбыз әйтте: Синең әтиең. Бу бер дә җәмәгать хадистән дөрес аңларга кирәк. Атаның хакын төшерми ул. Әмма күрсәтә, анага карата 3 тапкыр, атага хөрмәт күрсәткәндә 3 тапкыр күрсәтелергә тиеш анага карата. Чөнки ул көчсез, ул хатын кыз. Ул игътибарга һәм хөрмәткә тагы да лаеклырак. Субханалла. Икенче бер хадис, шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләмнән сахабалар сорады: Я Расулуллах, безнең рәхимле Аллаһ Раббыбыз каршында иң сөекле эш, иң хәерле гамәл нинди дип сорагач, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләм җавап кайтарды: вакытында укылган намаз. Икенче урынга куйды: ата-анаңны хөрмәт итү. Ата-анаңны хөрмәт итү иң сөекле эш һәм гамәл Аллаһ Раббыбыз каршында, субханалла. Тагын бер кат игътибарыгызны җәлеп итәсем килә нәрсәгә? Әйтмәде, әгәр дә мөмин мөселман булса дип. Юк, гомумән. Кем булуларына карамастан, нинди булуларына карамастан, ата-анаңа хөрмәт. Субханалла. Һәм өченче бер хадис, җәмәгать, кайсында Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм
әлеге хадисләр Бухари һәм Муслим җыентыгында китереләләр. Рәхим итеп карый аласыз, таныша аласыз, тагы да өйрәнә аласыз иншалла. Өченче бер хадис, кайсысында Пәйгамбәребез янына бер яшь кенә егет Аллаһ юлында яуда катнашам дип дәртләнеп килгән вакытта, Я Расулулла, Аллаһ юлында катнашам дип дәртләнеп килде. Джихадка чыгам дип. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә дип сорады? Синең ата-анаң исәнме дип сорады. Ул әйе, я Расулулла, исән диде. Бар, кайт. Һәм атаң-анаң өчен тырыш диде. Субханалла. Ата-анаң өчен тырыш диде. Аллаһу акбар. Менә ул джихад. Аллаһ юлында ата-анаң өчен тырышасың. Джихадның бүтән бер түрі. Субханалла. Ихтибар. Тагын динне атамады. Әйтмәде, мөселман булса бар ата-анаң янына кайт та алар өчен тырыш. Җәмәгать. Күрәбез, әлхәмдүлилләh. Күрәбез, динебез никадәр ата-ана хакын өстен куя. Аллаһ Раббыбыз ата-анага карата мөгамәләтне иң сөекле эшкә керткән, субханалла. Һәм әгәр дә без игелекле сахабаларның тормышларына да ихтибар итсәк, аннан да күп мисаллар күрә алабыз, шуның берсен генә җәмәгать зикр итеп китәсем килә. Әмма аңа кадәр яшьләр арасында таралган бер тенденция бар. Янәсе, анама фатир алып бирдем ки, яки йорт төзедем микән, яки бер сыйфатлы машина алып бирдем, яки аны нидер утрауга җибәрдем, шунда ял итеп кайтырга бетте. Тамам, галочка, ата-ана хакын үтәдем, бетте. Все, тиеш түгел. Чынлап та шулай микән? Әлеге сорауга җавап кайтарыр алдыннан менә сахабаларның мисалын китерәсем килә. Һәм аннан соң һәрберебез җавап кайтара. Җавап алачак әлеге сорауга. Бер мәлне Ибн Амар идарә иткәндә радиллаһу анһу аның янына бер кеше килә. Аның әле аңа килгәнче ул анасын хаҗ кылдырта. Җилкәсендә күтәреп, аркасында. Аркасына аскан анасын, анасы чөнки йөри алмый. Һәм хаҗ кылдырта. Уйлап карагыз. Машалла, нинди изге гамәл. Хаҗ кыла, әле бит анасын күтәргән, таваф кылдырта, зәмзәм суларын эчертә, кыйндырта. Һәм бит анда былай да эссе. Анда былай да авыр. Ул нинди изге гамәл кыла. Һәм шуннан соң Ибн Амар радиллаһу анһу янына килә дә сорый. Эй кадерлем, әйтче миңа. Мин анамның хакын үтәдем микән? Машалла. Ничек уйлыйбыз, җәмәгать? Изге гамәл кылды. Хаҗ кылдыртты. Күтәреп йөртте анысын, зәмзәм сулары белән юындыртты, эчертте, кыйндыртты, сыйпап йөрде анысын. Машалла. Ничек уйлыйсыз, нинди җавап? Юк. Юк. Синди анаң сине тапканда бер генә әшесен дә әле. Бер генә аңгырашуын да әле. Капламады, кайтармады. Икенче бер риваятта китерелә, бер генә тамчы сөтен дә син әле кайтармады.
Менә ул аналар. Менә ул аналарның хакы. Менә ул аналарга карата мөнәсәбәт, җәмәгать. Шуңа күрә, кадерлеләрем, без, әгәр дә әти-әниләребез исән икән, аларга үзебез яки алар үлгәнчегә кадәр без бурычлы, җәмәгать. Бурычлы. Шуңа күрә алар исән чакта без тырышырга тиешбез җәннәтле булырга. Җәннәтле. Чөнки алар җәннәтнең ачкычы булып тора, җәмәгать. Диннәренә карамастан, кем булуларына карамастан, нинди халәтләрендә булуына карамастан, без аларга карата ихластан яхшы хөрмәт, мөгамәләт күрсәтергә тиешбез. Әлхәмдүлилләh. Һәм инде, әгәр дә инде бу дөньядан бахилеккә, Аллаһ Раббыбызның хузурына киткәннәр икән, әлбәттә ки, үзебез исән чакта алар өчен дугада булырга. Әгәр дә инде алар мөмин мөселман булып киткән булсалар, җәмәгать, әлхәмдүлилләh. Мөмин мөселман булып киткән булсалар, алар өчен без дугада булуыбыз бик хәерле булыр. Аларга карата хөрмәт йөзеннән, иншаалла, җәмәгать. Әлхәмдүлилләh. Һәм инде әйтеп китмичә булмый, әгәр дә ата-ана, әлбәттә ки, Аллаһ Раббыбызга ниндидер каршы булган әйберләргә әмер итә икән, әлбәттә ки, анда әйберләрдә буйсыну юк. Динебездә, мәсәлән, намаз укыма, ураза тотма икән, әлбәттә, әмма барыбер без аларга хөрмәт күрсәтергә тиешбез, җәмәгать, әлхәмдүлилләh. Чөнки хәзер аналарын югалткан кешеләр янына барсаң, сорасаң, аның яныңда булса хәзер нәрсә дип җавап бирер идең дип, нәрсә дип әйтергә теләр идең дип сорасаң, күпчелек олы паузага бата. Елап китүчеләр дә бар. Чөнки күпме хисләр һәм күпме сүзләр, күпме тапшыра алмаган хатлар калды ата-анабызга. Шул кеше үзе генә белә. Һәм шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә ата-анагыз мөмин мөселман булып киткән икән, иншалла, белегез, алар сезне җәннәттә көтә. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, җәннәттә булырсың шул кешеләрең белән кайсысын шушы дөньяда яраттың, диде. Ата-анаң янында буласың килсә, моңсуланма. Алар сине җәннәттә, иншалла, көтә. Тырыш җәннәтле булырга. Тырыш, ашык, ата-анаңны кочап алырга, әйтелмәгән сүзләреңне тапшырырга һәм мәңгелектә бергә булырга. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Мы работаем для вас. Поддержи наш проект. Не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления.